من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل. Менә әйтелгән кешеләрдә кемнәр ул? Кайсы күзе күрмәгән әйбергә ышана, кайсы намазын укый, кайсы анарга биргән әйберләрдән садакаларын, зәкатларын чыгара, кайсылар ди пәйгамбәргә ингән, пәйгамбәргә хәтле булган бөтен әйберләргә ышана һәм ахиратка ышана. Алар ди аля худам мин раббихим. Алар Аллаһ Тәгаләнең юлында ди. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.